Безнең телерадиокомпанияның балалар рәсем ясый проекты дәвам итә. Без аны Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясе, Республика ЮХИДИ идарәсе һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән бергә үткәрәбез. Быелгы конкурсның темалары фән һәм технологияләр, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы, имин юллар һәм табибларга рәхмәт сүзе. Тәтеш районыннан чираттагы репортаж. Советтар Союзы герое Павел Ханжин исемендәге беренче мәктәп коллективы данлыклы чыгарылыш укучылары белән хаклы рәвештә горурлана. Мәктәп музееннан кешеләр өзелми, укучылар күп кенә патриотик фестивальләрдә җиңүчеләр. Балалар рәсем ясый конкурсында да катнашучылар күп. Һәр тема ватанга, безнең ишер каһарманнарына багышланган. Я выбрала тему «Спасибо врачам», потому что врачи сейчас в пандемию нам очень сильно помогают. Россиядә фән һәм технологияләр юлында балалар галимнәргә рәхмәтләрен белдерә. Алар коронавирус йогышына каршы төрле вакцина әзерләүдә булышты. Кайбер балалар куркынычсыз юллар темасын сайлаган. Бу да көнүзәк проблема булып тора. Я рисую, потому что на дорогах нужно себя вести аккуратно, безопасно. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында күп милләтле район тормышы якты, ачык төсләрдә чагылыш тапты. Руслар, татарлар, чуашлар, мордвалар һәр вакыт бәйрәмнәрне бергә үткәрә. Балалар бу хакта әти-әниләреннән ишетеп, үзләре күреп тә белә, хәзер рәсемнәрдә сурәтли. Все люди разных национальностей должны уважать друг друга, жить мирно. Тәтешнең беренче мәктәбендә һәр вакыт беренче булырга омтылалар. Әле яңарак кына интеллектуаль дәресләр өчен шахмат зонасы да барлыкка килде. Тәнәфестә яки дәрестән соң шахмат уйнарга була. Балалар рәсемлясе 15-нче республика конкурсында да призы урыннарга исәп тоталар. Исегезгә төшерәбез. Конкурска июнь башына кадәр районнарда йыгмак ясала. Җиңүчеләрнең исемнәрен Казанда 12 июньдә Россия көнендә игълан итәчәкләр. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Тәтеш.